Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм йөзеннән проектны дәвам итә. Узган юлы сез игезәкләр Ульяна һәм Милана Кузнецоваларга ярдәм иттегез. Моның өчен барыгызга да рәхмәт. Бүген 13 яшьлек Петр Алексеевның авыру тарихы. Малайның умыртка баганасында сколиоз бар. Корсет ярдәмендә 2 еллык терапия курсын узу таләп ителә. Гаилә бездән ярдәм көтә. Бу процедураны 13 яшьлек Петр Алексеев икенче тапкыр уза. Сколиоз диагнозын 4 яшендә куйганнар. Тик мәктәпкә укырга кергәнче дәвалау курсын билгеләмәгәннәр. Кечкенә Петяны савыктыру белән әнисе шөгыльләнгән. Подрос у нас сразу. Улымның хәле яхшырды. Соңгы вакытта ул буйга үсеп китте. Бераз бөкрәеп йөри. Хәзер туры йөри башлады. Гел табиблар күзәтүендә булды. Малайга беренче тапкыр корсетны узган ел кидергәннәр. Бу аның гәүдәсен турайтырга булышкан. Дәвалау физкультурасын уза, массаж ясап торалар. Петр 7-нче сыйныфны тәмамлаган. Ул физкультура дәресләреннән азат ителгән. Шулай да дуслары белән футбол уйный, бассейнга йөри башлаган. Я начал заниматься плаванием, которое полезно для своей спины. Яз көне Петя буйга нык үскән, корсет гәүдәсенә кысан. Хәзер аңа яңа корсет сатып алырга кирәк. Моннан тыш малайга 2 елга терапия узарга тәкъдим ясаганнар. Ул ярты миллион сумга төшә. Если обеспечить сейчас мальчика комплексной вот этой восстановительной терапии, то Хәзер малайны комплекслы терлекләндерү терапиясе белән тәэмин итсәк, без аның реабилитация мөмкинлекләрен күпкә арттырабыз. Шул чиракта аның физик хәле өчен күп еллар алга нигез салабыз. Без Петрга бергәләп ярдәм итә, аның хәлен җиңеләйтә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.